Смотри. Егитлярский бабай. Звезда Ютуба. Біздің нәрсе дейлер әлі? Шумбай. Татарский Насреддин. Хужа Насреддин. Хатын қызлар қорқалар анардан. Қорқалар. Ойлылар. Хатын қызлар де, меңа де кеуге шығас келелер. Ә менің көп яшы екенні білгәш де айыршалар. Алар үмітләнә екен, фатиры қалыр аларға деп. А бұл бабай алардан көбірек яшы екен, шуны сизе де айыршып кетелер шулай де. Хатта менә. Рахмет. Өзің нешек? Қара, костюм. Менә көрдің бі сен? Ишмасам менә сен бик шундай ошағансың. Неге бір? Бик шундай абруйлы әдәмгә хатта. Шап кеттің. Сақалың шундай, культурный. Өзің дә шундай. Теге сақал белән бит малай кинадылар. Қинадылар? Әйе. Ну, трамвайга менеп утырдым. Әйе. Давай ди, билет дип әйтәм, акча юк. Ну, акча машинага утырдым да, электр алып сақалдан. Оң да бире, соң да бире. Кеткән тигән төшерә. Сақалны ябыштырып қойырға керек. Үзіп алырлар и все. И қошырың. Татар түгел мәллә син. Сақалны ябыштырып берергә керек. Ябыштырып кына шундай. Сақалдан тотканнар хатта, күрдеңме? Ул уйлаганна версин, Хатабыч дип, бер мәлкәләрнең ни булган, теләшәге булгандыр. Ул сақалны үзеп, бер нәрсә сұрыс килгәннәр алар. Әйе. Алхамдулилlah, сине күргән шатланып киттем әле. Күрдеңме менә? Тагын ниләр бар икән бу дөньяда. Менә йөгереп китеп бара бер вакытта егет шикелле. Мин дә шәһәрне бер читнә кыш көне китеп барам да, алдымнан бер яшь үсмер китеп бара, кулларын булай хәрәкәтен, булай. Мин көннәшеп куйдым, менә мен әйтәм, яшь егет, яшь үсмер, шун яшьнә көннәштем. Куып җитеп карасам, ул бабай. Миңа әтигә дә ярый ул, представляешь? Шундай кызу китеп бара. Шун шикелле менә бу безнең бабай да менә шундай акыллы. Әле бабай түгел, бабай 86 yaşında babay bu. Babay түгел син. 96'da була бабай. Абый син, бабай түгел. 86'dагы бабай бу. Тирек көмеш бу, тирек көмеш диләр менә. Тирек көмеш бу. Тирек көмеш бабай дип атырга кирәгән. Кемдер менә зарлана, минем апам әйткән иде, Одессада абыйбыз 37 елгы, мен әйтәм, әйттеләр ширлиләр дип, ул милицияның начальнигы булды. Апам әйтә, инде яше дә инде бит 90-га килде. Мин онткан мәйтергә, ә безнең Исрафил бабай 96-да китте, авыл егетләр шикелле шау биридер. Яшьтән тормый ул. Докторларга кеше барса, "Это у вас возрастной" дип тотыналар. Кешене 30 яшьтән тотыналар. Татарда да бар. Яшын киткән 40-ка, эшен киткән 40-ка. Атаң башы, элек безнең ата-бабаларыбыз хәрәкәтләнгән, эшләгән, бер кашанда 50-дә дә, 60-та да шундый кыю булганнар, эшчән булганнар, ни сәламәтлеге булган. Хәзер теге аракка мавыгып, имеш 40-тан тотыналар. Мин ширлим, аракы сине ширләтә. Менә хәрәкәтләнеп йөрергә кирәк, бабай шикелле. 70-ка дитине дашады, милдән үләләр дип. Мин дә үлгәнчә. Хөкүмәт аны пенсия күбрәк түләргә булыр дип, литейныга эшкә керткән, бу тизрәк гомере кыскарыр дип. Юк, ул аларны хәйләкәр, хатта хөкүмәтне алдаганда һаман әле пенсия алып бирә. Хәзер бар, кешеләрдә дибик балатныскыда булды. Әлбит мин анда керсәм, хатына кычакат, сине ди атымны бумбы да алмады. Дитине дә алмый, ничек син яшисең? Төнесен үтереп бетердең ди. Һаман син яшисең. Мин Аллаһ Тәгаләгә ышанам, мәйтәм, ул мин атмала. Менә безнең бабай әби дөньяны калдырган шул булды. Атиш белән бабай әйтә, Газраил килгән иде, мин тетрәнеп куркып киттем. Ул әйтте, куркма, карт ди, мин сиңа 10 елдан соң киләм. Бу синең хәләҗифетен артына килдем ди. Ну, 5 яшьтән бабай китте инде. Үземдә уйлап торам, ну, нәрсә булды? Юк, ул сиңа озын гомер бирим дип. Чөнки кайсы вакытта мин карыйм, өйләнгән дусларны, алар ширләп йөриләр. Кем өйләнмәгән, алар егетләрчә шау бириләр. Шуңа күрә син егетләрчә шау бирисең. Син хәләл җифтең булса, ул син бүкрәй йөрриң, бөтен хәл шуна китери. Алар энергетны суыра хатта кайсы вакытта.
Сура бездә редакция эшлидер бер хатын, ул һәркайсы зарланадыр. Вампирды, энергияны сура безнең хатта әйтәләр. Сәбәп энергия сура торган кешең юк, шуңа күрә син йөгереп йөрисең.